Гипнотик конструкциялар концепциясы хакыда биләсезме? Гипнотиклярмы? Гипнотиклар аслы юк нәрсәне күрүшке мәҗбүр кылады. Товыш. Овоз. Куралны. Нигох белән. Оша гипнотиклар хакыда шунча нәрсәне каердан биләсезме? Мен улардан бирмен. Нима өчен мен ва кызым? Япык икән. Сеңге шундый көрнепти. Гипнотиклар һәр нәмәгә кадир, ис калдырмый. Хош, Дил Рейнче. У афсана иде. Иң кудратлы гипнотик.